Аллаһы Тәгаләдән курку, ди. Һәм дә фәрештәләрне белү, ди. Пәйгамбәрләрне белү, ди. Тәкъдиргә ышану һәм дә ахыр заман булуга ышану. Кушып, Аллаһы Тәгалә кушканны, ди, үтәп, ди, биш вакыт намаз уку, ди. Кешелекле булу ул, ди, Рамазан уразан тоту, ди. Кешелекле булу, ди, әгәр дәрәҗәң бар икән, зәкят садакасы түләү, ди, хәләл малың бар икән, хаҗ кылу. Менә кешелекле булып калыйк дисәк, җәмәгать, без ислам диненең биш баганасын үтәп яшәргә тырышырга кирәк. Менә шул вакытта без үзебезнең кеше рәтендә һәм дә адәм затыбыз, адәм. Әгәр без Аллаһ Тәгалә кушкан үтәп менә шул намаз укымасак, ураза тотмасак, Аллаһ Тәгалә барлыгын чын күңелебез белән танымасак, ул вакытта без кешелексез, җир пычратып йөрүче кешеләр генә булабыз. Әгәр менә шушы Алла Тәгалә кушкан үтәп дигәннәрне тотып яшәсәк, әлхәмдүлилләһ, кешелекне кеше булып калырбыз һәм киләчәгебез яхшы булыр. Менә бу бигрәк тә балалар сезгә. Кешелекле булып калсагыз, ата-аналарыгыз сүзен тыңласагыз, остазларыбызның сүзен тыңласагыз, школда, мәктәптә укытучыларның сүзен тыңласагыз, мәрхәмәтле булсагыз, бер-берегезгә изгелекләр кылып яшәсәгез, кешелекле кеше булып калырсыз. Шөкер, Аллаһ Тәгалә каршысында килеп басканда, йөзләребездә иман нуры балкып торып, иман нуры балкып торып, Алла теләсә, Алла теләсә. Пәйгамбәребезнең шәфәгатен алып, нәрсә соң ул пәйгамбәребезнең шәфәгате? Пәйгамбәребезнең яклавы. Бердәнбер 124 мең пәйгамбәр арасында бердәнбер. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Эр-Рахмәнир-Рахим. Бүгенге очрашу инде безнең җәй көне планировать ителгән иде ул. Шулай олы шәкертләр белән балалар арасында һәм балаларның ата-аналары арасында шундый бер очрашу үткәрик әле диеп, бу инициативаны, в общем-то, минем Ридалия хуплады һәм дә бакти бүгенге мәҗлесне оештыручыларыбыз да хуплады. Һәм дә шәкерт кызларыбыз бакти монда утыралар, алар барсы да бүген шул чирдән куркыпмы, кайсысы чирләпме, килмичә киләлми калдылар. Алар инде вот, үзләренең көчләрен куеп, үзләренең менә шушы пешереп килгән ризыклары белән бергә бер сыйфатта бергәләшеп матур гына иттереп, башта бер күрешү үткәреп алу кирәк дип уйладылар һәм тырыштылар. Өйләреннән менә ризыклар пешереп килеп, һәм дә спонсорларның булышлыгы белән, әлхәмдүлилләһи шөкер, менә шушы без очрашуыбызны бүген башлап җибәрәбез. Бу очрашу быел менә быел үткәрдек тә, шуның белән тәмам гына булды дип әйтергә кирәкми, җәмәгать. Без моны, Ридалия, сез мондадыр бит? Мондамы? Монда, монда. Җыллык ни, монда икән. Бу җыллык нигә кертеп калдырыйк, менә шул теләсә җыл саен менә шулай бер матур гына иттереп, ата-аналар белән, олы яшьтәге шәкертләребез белән, балалар белән очрашуны безнең гадәткә кертеп җибәрсәк, бу безнең тагын да матур бер гадәт булыр иде. Бакты Алсуны һәрберегез таныйсыз инде, безнең ул 14 ел буе менә шул мәчеттә 14 ел буе олы остаз булып эшли. Вот. Һәм дә ул менә шушы укыту өчен Урмайда беренче башлап җибәрүчеләрдән булды, әлхәмдүлилләһ шөкер. Мин дә шатланам, үзе дә шатлана. Картайганыбызны сизмичә дә калабыз, менә шул мәчет белән әлхәмдүлилләһ шөкер диеп йөрибез. Апалар, абыйлар, әниләр, чиксез рәхмәтебез булсын Аллаһка бүгенге бәйрәм өчен. Без әниләр, апа-абыйлар белән үзебезнең өйрәнгән белемнәребез белән бүлешергә телибез. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән без мәчеткә белем алырга килдек. Динебезне өйрәнер өчен зур көч, теләк, вакыт, тырышлык кирәк. Барысы да Аллаһ Аллаһ ризалыгы өчен булса иде. Без сезгә тәһарәт, госел, намаз, азан, Камәт һәм Коръән сүрәләре, дин турында шигырьләр әзерләдек. Рәхим итеп тыңлагыз. Арасында булган барча мәхлукларга, җен ияләренә һәрвакыт ризык биреп аларны тәрбия кылучы Кыямәт көненең хуҗасы һәм патшасы, атабыз Адам галәйһиссәламне коры балчыктан яратып, аның нәселен Кыямәт көнендә чаклы дәвам иттерүче бу дөньяда адашмау һәм саташмау өчен безгә дәрес итеп, Яшәү өчен изге Коръән Кәримен бүләк итеп бирүче Аллаһ Тәгаләгә барча мактауларыбыз булсын иде. Барча галимнәргә рәхмәт һәм нур булып җибәрелгән Аллаһ Тәгаләнең хак илчесе сөекле Пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһи галәйһи вә сәлләмгә һәм аның сәхабәләренә дә Аллаһы Тәгаләнең сәламе ү бәрәкате булсын иде. Яхшы белик без аны. Шул нигезне саклаучының дөрес булыр иманы. Беренче иң мөһим нигез, Лә иләһә илляллаһ, Мухаммәдүр Расулуллаһ. Аны әйткән һәр кешене җәннәткә кертер Аллаһ. Көн саен биш намаз уку икенче нигез була. Хак мөселман биш мәртәбә руку һәм сәҗдә кыла. Һиҗри елда иң изге ай Рамазан дип атала. Бу айда ураза тоту өченче нигез була. Ураза тоткан кешегә Аллаһ бәрәкәт бирә. Үсеп җиткәч үземнең дә ураза тотасым килә. Биш нигезнең дүртенчесе, зәкят була белсәгез. Раббым Алла байлык бирер, зәкятне түләсәгез. Изге Изге хаҗ гыйбадәте, Мәккә җирләренә бару, мөселманның бәхете. Динебезнең биш нигезен белү кирәк һәркемгә. Аллаһның рәхмәте булсын аны белгән кешегә. Без аңа буйсынабыз. Ул бездән риза булсын дип, һәркем намаз кылабыз. Самат. Намаз уку авыр ул, аңа вакыт та юк шул. Кайбер кеше шулай ди, атлана ул хәйләли. Намаз уку җип-җиңел, мин дә укыйм аны гел. Теләсәң, өйрәтәм, намаз тәртибен әйтәм. Кулны битне юасың, баш колакны сыпырасың, аякларны да югач, намазлыкка басасың. Аллаһның тәрбиясен, әлхәмгесен беләсең. Намаздан соң рукугтыр һәм сәҗдә ике тапкырдыр. Эшлә инде шуны кабат, әттәхият, салават, як-ягыңа бир сәлам, иртәнге намаз тәмам. Сөннәт кылабыз. Әгъүзү билләһи минәш-шәйтанир-раҗим, бисмилләһир-рахмәнир-рахим. Илаһы тәһарәт алмаска, бей Аллаһы Тәгаләм язау өчен. Беренче ванныйга керәбез, сул аяк белән. Беренче су алабыз, битне юабыз. Бер кат. Биш бармак итәбез, кулны юабыз. Бер кат. Мәсих кылабыз. Шулай өч бармак күрсәтәбез и менә шулай итәбез. Алабыз. Аяк хәзер. Каты сөяккә хәзер юылган. Рәхәт. Аннары кулны, беренче уң кулны, аннары сул кулны, аннары мәсих кылабыз. Бу кылабызны, бу кылабызны абылардан буынга, аннары аяк. Бөтен бармакларга су тияргә тиеш. Чокырга эт кат. Чәй бөтен тәнне баштан алып аякка кадәр су коену. Сөннәте тәһарәт кебек алып, аннан соң уң кулың, ой, уң ягыңа и сул кулыңа су салып, бөтен тәнеңне коенып чыгу. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әшһәду ән ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду ән ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду әннә Мухаммад Расулуллаһ. Әшһәду әннә Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ашхаду ан ла илаха иллаллах. Ашхаду ан ла илаха иллаллах. Аллаһу Акбар, Аллаһу Акбар, Аллаһу Акбар, Аллаһу Акбар. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ, әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду анна Мухаммадан Расулуллаһ, әшһәду анна Мухаммадан Расулуллаһ. Hayya alas-salah, hayya alas-salah, hayya alal-falah, hayya alal-falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Без сезгә آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره من شره من الله تعالى والبعث بعد الموت حق نشهد أن لا إله إلا الله ومحمدا عبده ورسوله. Энҗе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت حق نشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Залинә. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى وبعث بعد الموت حق أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد عبده ورسوله آمين. Фатиха. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كوثر إلينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سمر. إنا أعطيناك بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Рәзинә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. التحيات سميرة. التحيات لله بسم الله الرحمن الرحيم التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته والسلام علينا وعلى آل عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر. Конут Ралия. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم Ләху ма фис сәмавати вә ла фил әрд, мән заллази яшфәгу иннәһу илля биизних, я'ләму ма бәйнә әйдиһим вә ма хәлфәһум, вә лә юхитуна бишәйин мин гыйльмихи илля бима ша'а, вәсиә курсийюһу сәмавати вәл әрд, вә лә юх. الليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ألم يجدك يتيما فهدى. Әүзүбилләһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә сезнең чыгышыгыз бик матур булды. Шу бик яхшы хәзерләнгәнсез. Молодцы. Җәмилә. Рамазанда иң зур кичә, Кадер кичәсе. Молодец. Коръәндә иң озын сүрә нинди? Беләбез, анда белүчеләр күп. Коръәндә иң озын сүрә Эль-Бакара. Молодец. Исемең? Эльвина. Ураза гыйбадәтме? Әйе, ураза гыйбадәт. Молодец. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәләмнең ничә баласы булган? Безнең пәйгамбәребезнең җиде баласы булган. Ага, молодец. Тора. Гает намазы ике рәкәгатьтән тора. Молодец. Ислам бит әле. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәләмгә вәхине, Коръән аятләрен нинди фәрештә җиткерде? Аның исемен әйтергә кирәк. Кем әле? Ильвина. Һа, кем? Ильвина. Ул ни безнең пәйгамбәр Җәбраил. Яле тулы җавап бир әле. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәләмгә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәләмгә вәхине, вәхине, Коръән аятләрен Коръән аятләрен Җәбраил фәрештә фәрештә китереп җиткезде. җиткезде. Рамазан аенда 20 рәкәгатьле Тәравих намазы укыла. Мин бит пәйгамбәребез генә дим, исемен әйтмим. Шулай бит. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләм. Тулы җавап бир әле. Безнең пәйгамбәребезнең исеме Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләм. Яхшы. Гает намазына кадәр мөселманнар нинди сәдака бирәләр? Әле, әле, әле. Раяз. Фитыр садакасы бирә. Тулы җавап бирик әле. Гает Гает намазына кадәр намазына кадәр фитыр мөселманнар Ай, мөселманнар фитыр садакасын бирәләр. Молодец. Мөселман кешесе көнгә ничә тапкыр намаз укырга тиеш? Әле иң арста кем әле? Алина. Биш кат Тулы җавап бир әле. Көненә биш намаз укырга. Мөселман кешесе көнгә биш кат намаз укырга тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәләмнең иң якын иптәше кем булган? Иң якын иптәше кем булган? М? Кем әйтә? Әнә шул кыз әйтсен әле. Кайсы кыз? Әнә да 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 да. Азалияме? Беренче булды. Пәйгамбәрнең Пәйгамбәребез Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең Иң якын. Иптәше Абу Бакр булган. Бик яхшы. Азалия бит. Ага, Азалия.